Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Акым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының сәнгать белеме үзәге җитәкчесе, сәнгать фәннәре докторы, Татарстан атказанган сәнгать эшлеклесе, Бакый Урманчы һәм Дамир Сираҗиев исемендәге премияләр лауреаты Рауза Султанова. Рауза ханым, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле. Рауза ханым, бүгенге сөйләшүне, әңгәмәбезне рус классик язучысы Федор Достоевскийның «Идиот» романындагы бер геройның сүзләреннән, цитатасыннан башлыйсым килә. Ул «Красота спасет мир», ягъни матурлык дөньяны коткар дип әйткән. Сез менә гомер буе сәнгать юнәлешендә эшлисез, сәнгатькә хезмәт итәсез, сәнгатьнең матурлыгын халыкка җиткерәсез. Әйтегез әле, шуннан да матурлык ул дөньяны коткарырмы? Матурлык дөньяны коткара дигән бу инде афоризмга әйләнде. Аны әйтмәгән кеше юктыр бүгенге көндә. Бу матурлык монда нәрсәне аңлатасың? Матурлык сәнгать ул матурлык кынамы дигән сорау да туа. Бу очракта Федор Достоевский үзенең герое исеменнән икенче нәрсәне әйтергә тели. Миңа калса, физик матурлык турында түгел, рухи матурлык турында. Чөнки ул физик матурлык, ул тышкы матурлык, гармония дибез инде үзенә күрә. Шулай бит, төсләр гармониясе булырга мөмкин ул. Ул вакытлыча гына. Әмма рухи байлык, мин бу очракта матурлыкны шул рухи байлык белән тиңләр идем. Ул шундый киңрәк төшенчәдә, ул икенче төрле мәгънәдә. Чынлап торып та бүгенге менә инде без җитешсезлекләрне, тискәри якларны бетерәсебез килә икән, бу вакытта без шушы рухи байлыгыбыз турында, ичке матурлык турында сүз алып барырга тиештер дип уйлыйм. Тик мәгънә әйтмиләр бит, кешедә барысы да матур булырга тиеш, аның хисләре, уйлары да, тышкы кыяфәте дә, киеме дә, ягъни менә шушы афоризмда әле көчәйтеп җибәрә торгандыр сезнең фикерләрегезне. Белүмчә, сез һөнәрегез буенча укытучы, сез Минзәлә педагогия училищесын тәмамлагансыз. Аннан соң Казан дәүләт университетының рус филологиясе тәмамлыйсыз, бер ара укытучы булып та эшләгәнсез. Менә укытучылык һөнәреннән сәнгатькә китү, ул нәрсә белән бәйле булды? Нинди кешеләр сезне биргә тартып китерде? Кичкенәдән үк сәнгатькә гашык идек. Чөнки безнең әткәй, әнкәй бик матур җырлыйлар иде. Әткәйнең җыр дәфтәре бар иде. Уланы әнкәй аңа матур итеп төшерә торган иде, кыйна рәсемнәр, чәчәкле, бизәкләр төшәргән. Мин гел шуны актара торган идем заманында. Аннан инде әнкәй безнең 6 бала үстек, әмма өйдә һәр вакытта да безнең кул эшләре булды. Мин бу очракта әйтәм, өйдәге чигүләрне. Ул түрләмә, бөтен өйдә шигелгән, шундый әле хәзер күз алдында тора. Моның кадәр киңлектә аның шелтәре бар иде. Ул да кулдан ясалган иде. Түрләмә дип атала. Түрләмә дип атала. Түргә элгәнгә шулай булган. Ул инде безнең бит инде татар йортында булган пишмакларны каплау бар инде. Ул илеккегә йорт кеберәк була инде. Пишмакларны каплап, бөтен пишмакны каплап, менә шул матур шигүне элеп куя торган булганнар. Аны инде кияүгә килгәндә һәрбер хатын кыз алып килә торган булган. Безнең әнкәйнең менә шундый түрләмәсе бар иде. Мин гел күз алдында тора. Аннан инде шигүләр, ул дивардагы шигүләрне әйтәсеңме? Аннан соң кровать дибез бит инде, карават япмасы дибез. Алар һәммәсе дә шигүл иде. Аның астагысы да шигүл иде, җәймәсе, өстәгесе дә шигүл иде. Мин шуларны Минзәләдә укыган чакта квартирада 4 ел тоттык. Аннан соң университетта укыган чакта 5 ел тулай тракта мин әле шулай бизәп тордым үземнең бүлмәне. Аннан Чаллыда тулай тракта торгач 10 ел. Аннан әнкәйнең юбилеена мин аны алып кайтып, үзебезнең өйдә музей кебек леп куеп, аларны күрсәтеп, һәммәсендә әнкәйне күрсәттем. Кызым ди, бу ничә ел бит инде моңа? Мәйтәм, өр-яңа әнкәй, өр-яңа, чөнки шундый сифатлы иде алар, элеккеге шигүләр.
Ягъни менә сез инде балачактан күреп, тәрбияләнеп үскән шул мөхит белән, билгеле. сәнгать белән. Сәнгатьтең менә бу бер өлкәсе булса, рәсем безнең укытучыбыз да юк иде, әмма рәсем конкурслары үткәрә торган. Без анда гел катнашмыйча калмый идек. Бик ярата идем рәсем ясарга. Аннан инде педагогика укыган чакта мине гел стен газета ясаганда мине гел чакыралар иде. Аннан инде театр. Безнең әткәйнең инде армияда хезмәт иткәннәр танылган Рифкат Камаров булган. Менә әткәй аны концертка килсәләр гел квартирага ала торган иде. Төне буе җырлап утыра торганнар иде. Аннан безнең ул вакытта бит Камал театры да, Тинчурин театрлары да һәрбер районның авылларына йөри торганнар иде. Безнең менә ничә бала үстек, менә ул вакытта әле киченебез юк иде. Без үскән чакта менә 5 бала, без һәммәбез дә шушы театрны күрдек. Квартирага алалар иде. Әле менә кичә Тинчурин театрында Исламия Мәхмүтовага багышланган зур кичә булды. Мин шуларны искә төшереп утырдым. Әнкәй белән бергә утырып, кичләр спектакльдән соң чәй эчеп, әле хәтерлим, йөзекләрен дә алышканнар иде. Менә сез әйтеп киттегез, рәсем сәнгате дип. Ялышмасам, сезнең сәнгать юнәлешендә кандидатлык диссертациягыз Татарстанның менә бу нәкъ Чаллы, Әлмәт, Түбәнкама, Яшелүзән кебек промышленность шәһәрләрендә рәсем сәнгать юнәлеше буенча язылган, шулай бит. Ни өчен нәкъ менә шушы промышленность үзәкләре саналган шушы шәһәрләрдәге сәнгатьне үзенчәлеген алырга булдыгыз. Әллә алар ничектер үзләре аерылып торамы менә бу шәһәрләрдә сәнгать? Бит менә райкомда эшләдем, белем җәмгыяте бар иде элек. Мин шул белем җәмгыятен җитәкләдем автозавод райкомында. Менә шул елларда безгә бик күп лекторлар килә торганнар иде. Экономистлар, анда медицина өлкәсендә дисеңме, бик күп инде дин белгечләре дә килә иде. Хәтерлим әле мулла белән астрофизикны чакырып та оештырган идем. Менә шул вакытта сәнгать өлкәсендәге лекциялар миңа иң кызыга тоела торган иде, һәм инде килгән кунакларны мин Чаллы картина галереясына алып бара торган идем. Ул вакытта беләсез инде безнең танылган мәшһүр Гөлсәбирә Мәхмүтовна Хәкимова директор иде. Аның белән аннан мәктәп комсоргларны бит инде райкомда алар белән очрашуларга гел аны чакыра торган идем. Энтузиастлар бульварындагы Илдар Хановның сыннарын ул вакытта әле аңламый идем. Дөресен әйтим, аңламый идем. Үзебезнең Вера Алексеевна Фортунатова танылган инде ул белгеч, безнең культуролог, мин бит Түбән Новгородның чит телләр институтында укыдым әле. Немец факультетында. Һәм шул вакытта безнең страноведение дигән предмет керә иде. Немецларның Германиянең инде бөтен тарихын, фольклор дисеңме, һәммәсен дә өйрәнәбез. Мин шул вакытта сорау тудым, нишләп без менә шулай үзебез татар мөхитен, татар мәдәниятен, татар сәнгатен өйрәнмибез микән дигән сораулар мине борчый иде. Аннан инде әйтеп киттем, шул галереяга гел алып килә идем. Безнең сәнгать музееннан, Казаннан белгечләр килә иде, зур-зур күргәзмәләр оештыра торганнар иде. Һәм инде менә райком ябылганнан соң Гөлсәбирә Мәхмүтовна мине үзенә тартты да алды. Мин дә горосполкомда да эшләргә мөмкин идем. Мәдәният фонды бар иде ул вакытта КамАЗның, инде мин аның имтиханында үткән идем. Менә Гөлсәбирә Мәхмүтовна, минем кыз бу, бер кайда җибәрмим дип, Алтынбаев квартира бирә сиңа дип шулай итеп мине үзенә тартып алды да мин кирип чумдым һәм иң беренче менә күргәзмәләр инде мәктәпләрдә оештыра идек. Ул вакытта бик көчле иде бит ул мәктәпләр белән эшләү. Радио, телевидениедә мәктәптәге шул директорларны, завучларны чакырып, алар белән сөйләшә идек, анализлар ясый идек, кайсы мәктәпләр йөри, ничегрәк йөри, аларга экскурсияләр алып бара идек. Һәм инде менә шул бераздан соң Гөлсәбирә Мәхмүтовна миңа менә безнең шундый сәнгатькәрләр бар, ди инде безнең бер залда, мәсәлән, христиан дине буенча күргәзмә бара, икенчесендә көнчыгыш буенча бара, үзбәк сәнгате, Кытай сәнгате бара, шамаилләр беренче мәртәбә. Мин шул вакытта менә өйрәнә башладым, үзебезнең сәнгатьне шамаилләрдән башладым мин. Татар халкының көн күреше, аның язмышы инде менә 1000 елдан артык ислам дине белән бәйле бит инде, шулай бит. Сәнгатькә килгәндә менә булды шундый чорлар, мәсәлән, шул ук
resim sanatı, tiyatr sanatı da ülüşçe, fotoğrafya, skulptura, сын sanatı din tarafından nişiktir karşılıklarga ұшыраған, шундай каршылыклы, бәхәсле чорлары да булмады түгел. Менә бу нисбәттән сәнгатьнең менә бу төрләренә дип әйтик, диннең тәэсире siz ni derecede buldu deyip sanıyorsunuz? O şundan da nişiktir менә bir tutkарлык ясадымы, әллә юкмы? Бу безнең ислам тәгълиматы, ул безнең мәдәният белән тыгыз бәйләнгән. Ул аерылгысыз. Һәм инде без әгәр бүген безнең татар дип әйтәбез икән, без күз алдында тотабыз шул вакытта мөселман сәнгатен дә тотабыз. Ул аерылгысыз. Ул безнең йортларда да чагыла, ул безнең күз алдыбызда да чагыла. Һәм инде билгеле, ул безнең костюмда да чагыла, һәммәсендә дә чагылыштап үсә калмаган. Һәм үзенчәлекле сәнгать үсүгә китергән. Безнең шулай итеп ул байыткан. Без инде хәзер менә 20нче гасырда бигрәк тә без инде Европалаша башлаганнан соң алар бер-берсе белән укмашып, шундый симбиоз барлыкка китерделәр һәм ул бик шуңа күрә дә уникаль дип әйтергә кирәк. Безнең сәнгатебез ул үзенә күрә бер феномен. Ягъни бу безнең Безнең байлыгыбыз гына. Менә бу ел Татарстанда бит инде милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы исеме астында узды. Әйтегез әле, менә сәнгать кешесе буларак сезнең күзегезгә чалындымы, сизелдеме, ни дә булса үзгәрешләр, яңалыклар булдымы бу елда, әллә инде кем әйтмешли, ул галыш кешең генә үтеп киттеме? Быелгы ел бик үзенчәлекле булды, чынлап торып та. Мин күптән әйтеп килә идем, безнең менә милли сәнгать дип әйткәндә национальное искусство диләр инде, һәм һәр вакытта да күз алдында гына тоталар иде. Милли сәнгать дигәндә татар сәнгатен генә. Мин шуңа бик аптырый идем. Нишләп безнең төбәктә яшәгән башка халыкларның да сәнгате ул милли түгелме соң дигән сорау туа. Бер заман шундый булды менә. Төшенчә шундыйрак кына булып кала иде. Һәм инде бүгенге көндә рәхмәт шөкере менә без борылдык, үзебезнең беренчедән үзебезнең асылыбызга кайтырга тырышабыз. Икенчедән башка халыкларны да тыймлау кирәк. Мин әйттем бит әле, немец телен өйрәнә башлагач һәм немец мәдәнияте мине күзне ачты дип, үзебезнең сәнгатькә. Башка безнең менә төбәктәге һәм үзебезнең республикадагы башка халыкларның да мәдәнияте белән без бик тыгыз элемтәдә булганбыз һәр вакытта да. Ул бик күп моментларда чагыла. Менә шуларны аңлау, белү бик кирәк, бигрәк тә безнең балалар өчен кирәк. Чөнки уларның башканы үзенекен белмичә торып башканы аера алмый, һәм башканы күрмичә торып үзенең дә мәгънәсен һәм инде мәгънәсен генә түгел, аның сыйфатын да күрә алмый уларның. Анда бында өстенлек турында сүз бармый. Аларның тигезлеген күрә алмый. Менә сезгә инде сәнгать белгече буларак эш сәфәре белән татар авылларына күп йөргә туры килә. Татар авыллары дигәндә мин монда Татарстанны гына күз уңында тотмыйм. Умман Россия масштабындагы татар авылларын күз уңында тотам. Сезнең инде монда максатыгыз менә шушы халык декоратив сәнгатенең тарихын өйрәнү, аның бүгенге халәтен ачыклау шулай бит. Менә бүгенге без татар авылларына карап, сәнгать күзлегеннән карап, без аларны ничек итеп бәяли алабыз бүген? Нинди ул бүген татар авылы? Билгеле, татар авылы да шәһәрләр кебек үсештә. Бер урында тормый. Шуңа күрә дә авыллар, безнең татар авылларына барабыз. Менә Түбән Новгородта да булдым, мен Пермь өлкәсендә булдым, Курганда булдым, менә былтыр Троицкида да булдым. Һәм инде әйтәсем килә, үзебезнең төбәкләр турында әйтеп тә тормыйм. Татар авыллары һәр вакытта да аерылып тора, билгеле. Пөхтәлек, төзеклеге ягыннан. Менә милли колорит. Курчак йорты дип тикмәгән әйтмәгән бит инде. Әйтмәгәннәр бит. Менә Кайым Насыйри да яза бит. Матур төсләр дип яза. Менә уларның стеналарда, диварларда матур төсләр ди. Инде башкалар да һәр вакытта шуңа игътибар итә торган булганнар. Якты матур төсләр безнең, төрле төсләр, ул полихромия дип атала бит инде. Менә шул төрле төсләрнең аның гармониясе. Капкасы, фронтоны, тәрәзә йөзлеге, һәм инде тышларында
һәр вакытта матур гармония булган. Менә бүгенге көндә безнең менә шул иске йортларга карыйм да, шул кадәр күңелгә алар якын. Аның инде бәлкем бияуы да купкан. Аның бәлкем инде аның бер бизәге дә төшкән. Әмма шулар иң матур булып күренәләр миңа, чөнки анда мин күрәм шушы гармонияны. Сәнгать белгече буларак анда миллилек сакланып кала. Менә бүгенге заманча йортларга килгәндә, алар ни дәрәҗәдә менә бу колоритны саклыйлар? Әллә инде ул битеп барамы яңа йортлар? Сайдинг белән тышлаган вакытта да шундый йортлар бар. Алар шулай ук бик камил. Алар да шул полосатс дибез инде буйлы-буйлы шулай ук эшлиләр. Анан фронтонында да саклана, формаларында да саклыйлар, тәрәзә йөзлекләрендә калдыралар. Әмма кайберләрендә юк инде шул. Бу инде турдан-туры бит менә безнең авыллардагы кул осталарының эшчәнлегенә бәйле. Шулай бит инде. Халык һөнәрчелеге дип әйтәбез без. Әлбәттә, бүгенге көндә менә бу һөнәрчелекне бигрәк тә авыл җирләрендәге һөнәрчелекне ничек итеп саклап калырга һәм үстерергә, беренчедән проблемаларга килгәндә, әлбәттә, аларның җитештерген продукциясе, товарларына бүгенге көндә безнең тормышыбызда, көнкүрешебездә ихтыяҗ кайберләренә бик аз, шулай бит. Әлбәттә, инде менә шәл чигүчеләр, ана шәлләргә лә ихтыяҗ бардыр, читекләргә ихтыяҗ бардыр. Менә ниндидер эш коралларынан да, чаналарга булмасын, ниндидер көянтәләр, ырчыклар, аларга инде ихтыяҗ бетеп бара. Икенчедән, аларның эшләү, ясау үз кыйммәте дип әйтик бик югарыга чыга торгандыр. Эшчеләр өчен инде, осталар өчен рентабельле түгелдер, заманча сүз белән әйтсәк. Менә мондый шартларда менә шушы үзебезнең халык һөнәрчелеген, үзебезнең осталарыбызны ничек итеп саклап торырга безгә бармы аның юллары, әллә инде бу котылгысыз ничектер менә бу бетүгә барамы? Сувенирга гына калып барамы? Бик авыр мәсьәлә, чөнки өлкән буын китеп бара. Яшьләргә аларны тапшыру һәм менә безнең шушы кәсепләргә мәхәббәт уяту, миңа калса, ул инде безнең тәрбия проблемалары, тәрбия проблемасы. Менә минем үземнең энекәш мәктәптә укыган чагында хезмәт дәресләрендә кашык уйдык диде. Агач кашык ясыйлар иде. Һәм бүгенге көндә ул бөтен эшне дә үзе эшли. Безнең әткәй әйтә торган иде, йортка кеше кулы керергә тиеш түгел. Татар йортында һәрбер эшне дә үзе эшли иде. Менә безнең йортта һәрберсендә үзе эшли иде. Сарайны да үзе салды, учаны да үзе салды. Инде безнең битен мич чыгаручылар бар, тәрәзә йөзекләр ясаучылар бар, тимерчеләр, һәрбер авылда булган, авылда булмаса күрше авылда булган, үзенә күрә белгечлек булган. Һәм аларны тирә-юньдә белә торган булганнар, алар йөри торган булганнар, ихтыяҗ булган. Бүген көндә андый ихтыяҗ бетеп бара. Инде бер караганда хәзер халык кирдән инде уйлана башлады, чөнки бер төсле бит буласы килми, аерылып торасы килә. Капканы күрше мондый төскә буяса, ул икенче төслегә буй, тәрәзә кашан булса, ул икенче барып устага заказны бирә. Ул киемле дә шулай булган, шуңа күрә дә безнең сәнгать шулай үсеп барган. Һәм индивидуаль булган. Бер генә төрле сөлгене без күрмибез бер вакытта да. Күршедән ул яки танышымнан күчереп алганда да бизәкне, барбыр да ул аңа үзенең икенче төсмер бергән, бизәген үзгәрткән, һәм шулай итеп ул байытылган, һәм без бүген көндә менә шул коллекцияларны күреп хозурланабыз, алардан үрнәк алабыз. Менә бу саклау һәм үстерү дигәндә, бүгенге көндә бит инде Казанның Үзәк универмагын, халык телендә инде ул без ЦУМ дип йөртәгән, ЦУМ кибетен халык һөнәрчеләре үзәге итеп корып ятабыз инде шуны. Әйтегез әле, менә бу үзәк киләчәген сез ничек күрәсез? Анда халык һөнәрчеләре мөстәкыйль рәвештә үз хисапларына менә шушы үзәкне тота алырлармы, юкмы? Ул үзен үзе аклармы? Перспективалары бармы? Менә быелгы ел турында әйттегез бит әле. Менә иң зур казанышыбыз дип уйлыйм бу елгы безнең елның шундый карар булуы рәис тарафыннан. Һәм бик зур өметләр баглыйбыз, билгеле.
беренче чиратта безнең һөнәрчеләребез, кәсепчеләребез һәм инде профессиональ шулай ук рәссамнарыбыз, декоратив гамәли сәнгатьтә эшләүче безнең һәрбер сәнгатькәр инде бик зур өмет баглый бу үзәккә, чөнки әле бер көнне менә Бауман урап буйлап йөрдем дә, фотога да төшереп алдым, шул сувенир проблемасы бар бит инде. Сораштырам, ни өчен безнекеләр араларында бар. Араларында бар безнең күн белән эшләүчеләрнең эшләре бар, аннан металлар белән эшләүчеләрнең дә эшләре бар. Алар инде менә үз юлын тапканга түгел, инде нык җирдә басып торучы бу безнең эшмәкәрләр. Алар бик аз, билгеле, әмма бар. Бу салоннарга алар бик бирергә теләми, чөнки менә безнең техникумны яки Казан фэшн исемендәге сәнгать училищесын бетергән безнең профессионаллар терлекнәлеп китү өчен кирәк, аның стаханасы кирәк, арендага түләргә кирәк, станоклар алырга кирәк, рәссам булса шулай ук материаллар алырга кирәк. Безнең инде стаханалар бар, билгеле, менә бу өлкәдә зур чыгымнар сорый. Шуңа күрә монда дәүләтнең ярдәме кирәк, билгеле. Беренче чиратта аренда аларга ташлама булырга тиеш. Икенчедән, башлангыч чорда бигрәк тә үзләренең менә укучыларын үстерү аларга бик мөһим. Кемнәрнең укучылары бар, аларга бигрәк тә стимул бирергә кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки укучысы булмаса, ул безнең киләчәге юк дигән сүз. Безнең бүгенге көндә менә бик күп бар шундый сәнгатькәрләр, менә алар инде зур дәрәҗәдә олыгаеп киләләр алар. Яшьләр арасында әле бик зур аренага чыкканнар бик күренми. Бүгенге көндә без реаль рәвештә кайсы продукцияларга ихтыяҗны тудыра алабыз, мәсәлән? Иң беренче хатын-кызлар өчен бизәнү әйберләре. Менә безнең берничә шулай менә инде рәссамнар берлегендә танылган шундый профессионаллар бар, зарканчылар. Аларның ювелир әйберләре, күз явын алырлык, бигрәк тә менә Рәфкат Мөхәммәтшин безнең, аның инде сез беләсез, күпертеп эшләнгән, ул безнең уникаль техника бит инде, ул бик кыйммәт. Менә шуларны күрсәтү кирәк. Менә мин шушы үзәктә, һөнәрчеләр үзәгендә инде менә алар булырга тиеш. Менә төп урынны Луиза Фасхетдинова кебек, алтын җепләр белән чигүче, Рифкат Мөхәммәтшин кебек, зарканчы, һәм инде Ринат Ахметов кебек уеп эшли, һәм бүгенге көндә безнең инде ул авангард стилендә эшли торган, аның булырга тиеш. Традицион юллар белән баручысы да алары да кирәк, һәм шул вакытта инде бүген бит инде мода үзгәреп бара. Без калфакларга да карыйм да, ул калфакларны сувенир итеп алалар. Әмма мин ул калфакны сувенир итеп кына тотачакмын, мин аны кия алмыйм, чөнки һәрбер хатын-кызның үзенең киеменә карап, аның үз калфагы булырга тиеш, үз шулай ук ювелир әйбер булырга тиеш аның. Сезнең хезмәт юнәлешегезнең тагын бер тармагы дип әйтик, докторлык диссертациягыз, хәтта ул татар театры сәхнәсен формалаштыру, бизәү, графикасы, сценография дип тә әйтәбез инде без аны, шулай бит. Бүгенге көндә Аллага шөкер, менә безнең республикабызда 10-гә якын дәүләт театры бар, халык театрларының инде аның санын әйтеп тә булмый торгандыр бик күп. Әле Россия масштабында, мәсәлән, Уфада, Оренбургта үзебезнең милли театрларыбыз бар, шулай бит. Менә театр дигәндә без инде рус театрына ничектер карап, аның тәҗрибәсе нигезендәрәк үсеш алганбыздыр дип уйлыйм Россия масштабында. Һәрхәлдә безнең татар театры ул үзе халыктан үсеп чыкса да. Менә бүгенге көндә чагыштыруда күренә бит бөтен нәрсә. Милли театрлар, шул ук рус театры белән чагыштырганда, безнең театр сәхнә бизәлеше, сәхнә куелышы ягыннан ул нинди баскычта тора дип әйтә аласыз? Россиядәге бөтен театрларда алар бер яссылыкта үсәләр. Һәм инде менә 100 ел эчендә, хәзер инде менә юбилейны үткәрәчәкбез татар театрының.
зур адымнар ясады. Зур адымнар ясады һәм инде без быел менә алтын битлеккә дәва кылабыз икән. Ничә номинациядә безнең театрларыбыз катнаша. Ул Камал театры гына түгел. Безнең провинция театрлары, провинция дигән төшенчә гел бетте безнең. Ул Әлмә театры, Минзәлә театры дисеңме? Әтнә театрлары, Буа театрлары, инде халыкара алар фестивальләр үткәрәләр. Һәммәсенең дә үз урыны бар. Һәммәсенә үз урыны бар. Аларның үз закончалыклары һәрберсенең. Аларга менә бу күзлектән Европа күзлегеннән яки Мәскәү күзлегеннән, Казан күзлегеннән дип карау дөрес түгел. Чөнки һәрберсенең үзенең тарихы бар, аның үсеш этаплары бар. Ул булай гына сикереп китә алмый. Сикереп киткән очракта ул ясалма килеп чыгарга мөмкин. Шуңа күрә дә ул табигый үсеп бара. Әйтер идем безнең театрлар бүгенге көндә алдыңгы рәттә, Аллага шөкер. Менә шулай да әгәр дә без сәхнә бизәлеше, сәхнә куелышы турында сүз алып барабыз икән, бүген бит инде барбер ничектер театрларга заман технологиялары алар үтеп керми калмады. Хәзер инде без яссы декорация белән генә шикләнмибез. Шулай бит виртуаль күренешләрдә булырга мөмкин, утлар белән уйнау, лазер утлары килеп керде. Менә бу технологиялар, бу яңарышлар алар милли колоритны ничектер читкә этмиләрме? Кысмыйлармы? Яңалыксыз театр үсә алмый. Заманында безнең танылган артистыбыз Хәлил абый Әбҗәлилов, Мәскәү критиклары Таҗи Гыйззәтнең спектаклен инде беләсез, спектакленнән соң тәнкыйтьлиләр. Хәлил абый җавап бирә: "Менә без элек йортта уйныйдык бу спектакльне. Менә рәссам безне чыгарды, урамнарга чыгарды, йорттан чыгарды, һәм без бераз югалып калдык" дия. Ул менә үзгәрү, сәхнәнең пространствы дибез инде. Сәхнәнең пространствы үзгәрү билгеле актерга ул тәэсир итмичә калмый, һәм ул байгына. Ул сәхнәдә куелган яссылыктагы пәрдәдә чыгыш ясый, ул аны күрмәскә дә мөмкин, онытырга да мөмкин. Инде эшкүләмле чыккач, инде бигрәк тә зал белән, тамашачы белән арасы өзелгән вакытта, тамашачы белән аралашырга килгән, монда гел икенче төрле аның атмосферасы, үзен-үзе тотышы икенче, монда икенче төрле инде без күрәбез технологияларны, актерларның да технологиясе үзгәрә. Бу эффектлар дигәндән билгеле мавыгулар бар, эффектлар белән мавыгулар, эффект өчен дип әйтер идем мин моны. Андыйлар да була. Ул онтыла, истә дә калмый. Кайчакта менә шул бер деталь аркасында син спектакльне истә калырга мөмкин. Бер костюм аркасында, бер төс аркасында. Чөнки ул шул кадәр тәэсире көчле була, эмоциональ дибез инде, тәэсире шул кадәр көчле була. Ул сүз белән әйтә торган әйберне әйтергә мөмкин 1 секундта. Шулай. Сизми дә калырга мөмкинсең, һәм инде без аны анализлап утырмыйбыз. Мин инде белгеч буларак билгеле аны булай язып барам шулай. Ул тамашачы өчен ул мөһим түгел. Аны ул йөрәгенә ятамы ул, юкмы ул, нинди тәэсир уята ул анда, кайгырамы ул, анда нинди шатланамы ул, нинди тәэсир ала. Менә иң мөһиме шул, тәэсир кала икән. Ниндидер тәэсир, без бит шул тәэсир артыннан барабыз театрга. Яңа тәэсирләр алу өчен барабыз. Яңа хисләр алу өчен, яңа кичерешләр өчен барабыз. Менә шул истә калса инде үз максатына ирешкән була. Бүгенге көндә татар театры музее мәсьәләсе әле команда ялгышмасам хәл ителмәгән. Менә безнең битен театрларда элек-электән килгән аның үзенең декорациясе, шулай ук костюмнары, җиһазлары бар. Әйме, ул бит инде ничектер театрларның мирасы, байлыгы, бәлки аларның киләчәктә ул кадәр сәхнәдә кирәге дә калмас, әмма аларның байлык буларак, театр тарихы буларак тамашачыга әле узак еллар хезмәт итәргә хакы бардыр. Инде ул киемнәрнең, җиһазларның күбесенә инде реконструкция кирәктер, кайберләрен консервацияләү дә кирәктер. Бу мәсьәләдә без югалтмыйбызмы бу театрның тарихының байлыгын?
Аллаға шөкер. Кирәк түгел дип алар менә ничектер кадерсез анда подвалларда гына ятмыймы? Безнең Аллаға шөкер театрларда бит музейлар бар. Бар, Анда хезмәткәрләр эшли. Үз эшен белә торган хезмәткәрләр эшли. Бүген көндә инде безнең театр музейның үрнәге буларак менә Качалов театрының музее ачылды. Тинчурин театрында да менә хәзер һәрбер килгән тамашачы анда үзгәреп тора аның экспозициясе, тарихына багышланган экспозициялар бар. Камал театрында менә булачак бит яңа бина да музейга урын булыр дип өметләнәм. Ягъни монда һәр театр үзенең музее белән гомуми теге татар театры музее әле сорау астында кала. Шулаймы? Мин татар театры музее, мин һәрбер театрның үзенең аның бар, әмма ул икенче ясылыкта калырга тиеш дип уйлыйм. Дәүләт музее буларак, театр музее Юрий Алексеевич Благов безнең Качалов театрының инде узак еллар музеен җитәкләгән безнең шәхеснең ул хыялы иде. Ул хыялы булып калды. Татарстан да шулай Бахрушина безнең дөньяда бердән-бер менә театр музее бар. Шундый музей. Менә шул музей кебек үк музей эшләргә теләге бар иде. Мин тик генә бит бу сценографияга алынмадым. Чөнки безнең бит актерлар турында язалар, режиссерлар турында язалар. Мин дә бу рәсем сәнгатен, аның бөтен жанрларында өйрәнгәннән соң, шушы беренче диссертация язганнан соң, ни өчен менә шушы компонентка сәхнә бизәлешенә, костюмнарга, реквизитка, рәссам эшенә, инде ут куючы рәссам турында да сүз бара монда, костюм буенча рәссам турында сүз бара. Хәзер инде сценографлар аерым, хәзер костюм буенча рәссам, элек бит ул бер үк рәссам иде. Бер аның кулында Мәмүн Сутюшев, Анас Тумашевлар, һәммәсе дә алар спектакльдә качак талышканнар. Менә Сергей Геннадьевич Скоморохов бит безнең Рашид Газиев Зәңгәршәлне 85 елда яңа бина ачалар. Менә костюмнарның рәссамы була Сергей Геннадьевич Скоморохов. Тик мәгънә түгел, чөнки алар белән бүлешәләр, чөнки беләләр үзләренең мөмкинлекләрен. Инде алар бер тарих, алар турында язылмаган. Бір-ике ел белән генә әйтеп куялар, бик матур декорациялар иде дип, ике җөмлә белән язалар. Менә мин шуларны бөртекләп җыйдым. Миңа ул менә зур ачыш булды афишалар. Гади генә афиша, анда күпме мәгълүмат, Эльфир Якупов аларны күргәннән соң, без дөрес эшлибез икән, без дә шулай эшлибез диде. Чөнки безнең менә театрда шимбә көннәрне бит квартет чыгыш ясый иде, музыкаль. Һәрбер афишада бар тәнәфестә музыка уйный, милли көйләр яңгырый диелгән. Менә шул традиция, Аллаға шөкер, безнең театрларда дәвам итә. Менә киемнәр турында, милли киемнәр турында һәр вакытта менә безнең әңгәмә барышында калкып чыга бу сүз, әйеме? Халыкта шундай әйтем дә бар бит. Кешене киеменә карап каршы алалар, акылына карап зыталар дип. Менә милли кием дигәндә, әлбәттә, аның иң беренче, иң ачык чагылышы ул сәхнәдер. Шуннан да менә театрда, спектакльләрдә, аннан соң безнең Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең үрнәкләре, фольклор ансамбльләрендә үрнәкләр, менә кием үрнәкләре. Менә милли кием бүгенге көндә без күрәбез, безнең республика җитәкчелегендә дә милли киемнәргә игътибар артты, һәм алар үзләре шәхсән менә үрнәк күрсәтәләр. Бу юнәлештә без ни дәрәҗәдә милли киемне көндәлеккә кертеп җибәрә алабыз? Бу әле башлангычы гынамы менә безнең? Бик яхшы башлангыч дип әйтер идем, чөнки быел менә Сабантуй әзерлек чорында да ул мәсьәләләр күтәрелде. Билгеле, мәҗбүри рәвештә беркемгә дә түбәтәй дә, калфакны да кигереп булмый, камзул да кигереп булмый. Ул милли аңның бер билгесе. Милли аңның билгесе һәм ул билге безнең бүгенге көндә, сез дөрес әйттегез, ул театрда күрәбез, һәм эстрадада әле чалымнары бар, һәм инде безнең ансамбльләрдә генә аның төрле инде катламнары бар. Хатын-кыз киеме, ир-ат киеме, аның үзенчәлекләре һәммәсендә бар. Менә шуларны бүгенге көн яшь буынга аны күрсәтү кирәк. Аның матурлыгын күрсеннәр, үзенчәлекләрен белсеннәр, һәм инде аны кию теләге туган очракта да ул инде өр-яңа
мода таләп итәчәк. Әйе. Элеккене белмичә торып, яңаны тудырып булмый, билгеле. Сез әйтеп киттегез, менә эстрадада да дип шалымнары күзәтелә. Эстрадада шалымнар Бүген күренә. эстрада сәхнәсендә бигрәк тә без дөрес киенәбезме, безнең артистларыбыз дөрес киенәме дип әйтик, менә Төрлесе бар. Төрлесе бар. Инде иң киң таралган ул тенденцияләрнең берсе ул инде безнең милли бизәкне куллану, шигүне куллану. Менә мин бик сөенәм инде шын шигү күрсәм. Шигүнең дә инде зауыклысын билгеле мишуралар түгел инде, ялтыравыклы. Аның белән дә мавыгы бар. Аннан инде әйтеп бит менә калфак турында. Резида Шәрәфиеваның калфагын күргәч, менә була икән бит шундый калфакта дип исемдә калган иде. Роза ханым, сез танылган сынчы, рәссам, Тукай премиясе лауреаты, Татарстан, Россиядә гына түгел, һәм дөнья масштабында әле тиңе булмаган, бөтен дөнья диннәр храмын төзегән Илдар Ханов белән озак еллар гомер иткән кеше, 20 ел. Әйтегез әле, менә аның хезмәте, менә бу храм дип әйтик, аның сез әһәмиятен һәм киләчәген нәрсәдә күрәсез? Тормышымда билгеле Илдар Ханов бик зур роль уйнады. Сәнгать өлкәсендә бәлкем кирип китүемдә һәм тирәнтен өйрәнүдә ул миңа һәр вакыт әйтә, үз эшеңне эшлә дип. Һәм инде ул миңа бик зур ярдәм итте. Төрле күргәзмәләр оештыра идек Казанда. Мин күргәзмә залларында, музейларда оештырам. Нишләп үзебездә генә оештырмыйбыз дигәч, ул минем юбилейга күргәзмә залын ачкан иде. Анда без нинди генә чаралар үткәрмәдек. Мастер-класслар да булды. Ул вакытта авангард театрлар турында сүз дә юк иде. Театр училищесыннан Марцинкевич безнең килеп гади халык белән эксперименталь шундый спектакльләрдә куялар иде. Курчак театрларында чакыра идек. Илдар бик белемле иде. Бик белемле һәм аның бик хисап шундый зур китапханәсе бар иде. Нинди генә телләрдә юк иде аның. Кызганыч менә алар барсы да яндылар бит. Мин берничә китабы аның менә истәлеккә генә бар. Илдар кулы белән ул бит инде шын менә китап укучы, ул үзенеке булгач билгеләр куя. Үз билгесе була. Үз билгеләре бар, анда сыза, тамгалар бар. Менә ул бик кызык аны караул актарулар. Бик күп халык килә иде, үзе дә экскурсиялар үткәрә иде, иренеп тормый иде. Шым күп дип тормый иде, аралаша иде. Шулай итеп ул татарчада сөйләшергә өйрәнде. Чөнки килгән апалар, авыллардан килгәннәр татарча сөйләшә. Аннан безнең татар журналистлары да топ-туры сорау бирәләр. Шулай итеп ул менә соңгы елларда бигрәк тә ул мин аңа шаккаткан идем, радиога интервьюларын татарча бирде. Өйрәнеп була икән дип диде шунда. Һәм инде бу храм турында сүз чыкканда бик күп хатлар килә иде. Аның күпләрен ул укымады да, үзе игътибар да бирми иде. Чөнки үзе эшен белеп эшли иде, ул аңа инанган иде. Шуңа күрә дә аны бик дөресен әйткәндә, кешенең тискәре фикере бик кызыксындырмый иде. Чөнки танышлары, аның якын танышлары, инде үзегез беләсез, данлыклы архитекторлар, Нияз Халит та килә иде, Николай Мамаков, Гүлдаими бездә була торган иде. Профессионалларга таяна иде һәр вакытта да, макетларын алар белән бергәләп тикшерәләр иде. Ул бит инде рәссам буларак, сынчы буларак, ул зур, аның барбер дә үзенең башындагы проекты бар иде. Ул бүген менә уйлый шул көнне тапшырырга мөмкин, сызгалап, әмма икенче көнне ошамый, уланы җимереп тә ташларга мөмкин, кызганмыйча, чөнки аның теләгәнчә килеп чыкмаска мөмкин. Килгән һәрберсенә борчуларында мин шуңа күрә кайбер менә сораулар бирәләр, шундый хатлар да бар.
дигәч, менә берләштерергә бик күп кеше аны диннәрне берләштерә дип кабул итә иде. Аңламыйлар иде аның. Менә аңламый дигәннән. Төп идеясын. Аңламый дигәннән Роза ханым күп кенә иҗат әһелләрен үзләре исән чагында аларның эшләрен, аларның менә язганнарын, рәсемнәрен аңлап бетермәү очраклары бар. Менә Илдар Ханов моңа бер ачык мисал. Бүгенге көндә аның иҗатын аңладылар инде дип сез әйтә аласызмы? Миңа калса аңладылар, чөнки килгән халык шул турда сөйли. Бөтен дөньядан киләләр. Монда бернинди дә реклама да юк. Үзе исән вакытта да шулай булды. Бернинди рекламасыз менә сез чакырып карагыз әле, кем генә килер икән. Реклама юк иде, киләләр иде. Димәк, бу идея ул чынлап торып та үзенең мәңгелек. Чөнки монда бик зур мәгънә салынган бу әхрамга, галәм әхрамына. Ул әйтә иде, менә түгәрәк өстәлгә утырып сөйләшергә кирәк, дин әһелләренә. Дәүләттә хатын-кыз булса, хатын-кызлар булса, ул үзенең баласын сугышны туктатырлар иде, менә хатын-кызлар президент булса дип әйтә торган иде ул. Бер түгәрәк өстәлгә утырып сөйләшергә кирәк. Бүгенге көндә менә хәзер афәтләр була, катаклизмнар була. Шушы катаклизмнарда менә ничек итеп кешелек дөньясына исән калырга? Безгә экология турында, өлкәннәргә ничек ярдәм итү турында, балаларны ничек тәрбияләү турында, менә шул турда сөйләшү мөһим дип һәр вакытта да әйтеп килә иде. Ягъни дискуссия, аралашу, фикер алышу. Һәм һәр вакыт шуңа күрә дә менә бу символик зур мәгънәгә ия бу безнең әхрам, чөнки безнең төбәгебез шундый. Бу безнең төбәкнең бер толерантлык, толерантлык ул символы буларак кабул итәргә кирәк. Белүемчә, сез сәнгать дөньясы белән генә түгел, спорт дөньясы белән дә дус икәнсез. Сезнең бер туган сеңлегез Фирая Султанова Жданова Татарстан һәм Россиянең җиңел атлетика буенча спорт остасы, марафончы, олимпиада уеннарында катнашкан, хатын-кыз йөгерешчеләр арасында призлы урыннарны алган. Менә сезнең гаиләгә бу спортка мәхәббәт ничек, каян килде, ничек бирелде ул? Кичкенәдән үк безнең өйдә һәрбер эш ярышларында үтә иде. Әткәй безнең гомер буе Советский спорт газетасын яздырды. Андагы конкурсларда һәр вакыт катнаша иде. Ул вакытта бит әле колхоз эше, өйдә эш, зур бит инде хуҗалык. Без бик саклана идек инде, менә безнең әткәй шундый зур чаралар үткәрә дип. Ул волейбол ярышлары үткәрәләр иде алар, чаңгы ярышлары үткәрәләр иде. Аннан шашка 20 кызым дие 20 өстәл иде, менә 20 өстәл күрше авыллардан киләләр. Менә шул шашка ярышлары оештыралар иде. Дасаф линиясы буенча инде ул өстән түгел, өстән итеп түгел, үзе шулай оештыра торган иде. Мин хәтерлим, ул вакытта әле чаңгының бит ботинкасы да юк иде. Мине 7нче класста беренче мәртәбә район ярышына барасыз дигәчтен, мин иртәгә ярыш дигән көнне мәктәптә ботинкалы чаңгыны кирделәр. Беренче тапкыр әткәй үзе тактадан ясаган иде, минем чаңгы шундый иде, тактадан ясалганы бар иде. Ярышлар һәр вакытта да ул карлыган җыябызмы, балан җыярга төшәбезме, бакчада эшлибезме, һәр вакытта да без ярыша идек. Ул безгә ничектер менә шул кызык була торган иде ул. Сезнең менә инде тормышта инде менә шушы сәнгать юнәлешеннән киткәченнән сез аны тойдыгызмы, аның менә көчен, ярдәмен дип әйтик? Һәр вакытта да менә әткәй армияда вакытта беренче урын ала торган булган йөгерүдә. Әнкәй сөйли, бабкай безнең Мөслим ягыннан бит әнкәй Исәнсев авылыннан бабкай бер сабантуй ярышында калдырмый торган иде ди. Әле безгә ул менә улым диде, без бит инде тагын 2 сеңлем, бер энем физкультура институтын бетерделәр. Аларга менә йөгерүгә әле киңәшләрендә бирә иде, менә нәрсә ашарга кирәк, йөгер алдыннан ничек дип, аның диетасы була дип, һәр вакытта йомырка эчә торган иде дип, һәр шуларның әле сөйли иде әнкәйдә. Сездә йөгерешче? Мин үзем, без гаиләбез белән барыбыз да спортсменнар, 6быз да.
әйткәнемчә, ике сеңлем, бер энем физкультура институтында, Расих шулай ук университетның җыелма командасында иде чаңгы буенча. Тәслимә, миннән бер яшькә генә кече сеңлем Леногорскида, ул шулай ук Мәгариф өлкәсендә эшли. Без Фирая, мин, Тәслимә, мин 4нче курста идем, Тәслимә 5нче курста. Мизәләдә укыган чакта без стадионда шәүләп йөгергән чакларда булды. Аннан инде чаңгыда безнең Мизәләдә карарга киләләр иде. Паркта Тәслимә белән йөгерә торган идек. Эстония улакта юк әле. Ул зур мәртәбә санала иде. Эстония шул чаңгы белән чыга торган идек. Педагогика чагында мин беренче разрядны үтәгән идем чаңгы буенча. Шуңа күрә дә миңа инде университетта чаңгыда йөрисем килмәде. Мин һәр вакытта да ниндидер яңалыкка ымтылам. Миңа инде легкая атлетика, җиңел атлетика белән шөгыльләнәсем килде. Мин 2нче курста кросста беренче урын алдым да, мине шул җыелма командага алдылар. Татарстанның җыелма командасында чыгыш ясадым. Университетның җыелма командасында идем. Безнең инде вакытта вузлар арасында ярышлар үтә. 800 километрга һәм 800 метрга һәм 1500 километрга. Мин 1500 метрга. 1500 метрга йөгерә торган идем. Безнең Ханимара Чмыртазин, ул бик күренекле шәхес инде, өләс ана министр булып китте. Инде зур уңышларга да ешергә мөмкин булгандыр. Бер тренировканы да калдырмый идем мин, бер лекцияны калдырмадым мин укыган чакта, һәм бер тренировканы да калдырмадым. Һәр көнне тренировкага бара торган идем. Фирая ул елны без бергә бетердек. Ул физкультура институтын спорт мастеры нормасын үтәде, һәм безгә әткәйнең безнең сүзе закон иде. Кызым, сез барыгыз да диде спортта, әмма миңа зур спортта булган Фирая җиткән. Коллегалар шулай дип әйтте. Зәгыйфьләр миңа кирәкми киләчәктә диде. Ул аның икенче төрле характеры, ул икенче төрле диде. Ягъни ул сезгә инде белгән аңа килешә ул диде. Менә зур спортта Фирая булган җиткән, сез үз юнәлешегез белән. Мин аны шуңа күрә дә физкультура институтына бармадым, шуңа күрә дә филологиягә бардым. Укытучылык көчле булды. Чөнки безнең татар мәктәбен бетергән егетләр, мин аптырый идем, рус телен белмәү аркасында уку йортларына керә алмыйлар иде. Мин шуңа күрә дә рус теленә факультетына бардым. Бик зур рәхмәт, Роза ханым, сезнең менә шундый эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Безнең өчен һәм тамашачылар өчен ышанам, сез инде күп яклап ачылгансыздыр дип. Сезгә әлбәттә эшегездә уңышлар телибез. Сәнгать дөньясы ул безнең халкыбызны һәр вакытта яктылыкка, нурга илтә торган юнәлеш. Шуңа күрә бу юлда армый-талмый эшләргә, иҗат итәргә язсын сезгә. Рәхмәт сезгә игътибарыгыз өчен.